Килен койнана туфрагыннан ярала дип яратып әйтә бездә халык. Һәм мин бу сүзләр белән тулысынча килешәм, шул ук вакытта горурланам да. Әниебез Галиева Гөлүзә Фәнүр кызы Башкортстан Республикасы Иске Турай авылында гаиләдә беренче бала булып дөньяга килә. Хәзерге вакытта әтиебез Фәһим белән Иске Сөлле авылында менә инде 30 елга якын иңне иңгә куеп гомер кичерәләр. Лилия Муллагалиева башкаруындагы җырдагыча безнең әни утынын да яра, пишәнен дә ия, ә бүген исә өебезне ямьләндереп, табынны тәмләтеп, безне сөеп һәм кадерләп кайтуыбызны көтеп каршы алды. Бүген безнең әнинең гомер бәйрәме, алтын юбилеем. Кадерледән кадерле, сөекледән сөекле газиз, өйгә ям, тормышыбызга нур сирпеп торучы мәрхәмәтле әниебез, әбиебез. Рәхмәт синең дөрес тәрбияңә, безнең өчен янып кийгәнгә, сабырлыгың белән күңелебезгә иман ырлыкларын салганга. Рәхмәт әни, кулларыңны сузып бәхет теләп кылган дугаңа, киңәш табышыңны кызганмыйча фатихаңны биреп торганга. Тормыш сабакларын, сынауларын җиңеп яшибез синең киңәш белән. Шәфкать тулган саф йөрәгең әни, ызак-ызак типсен мең яшь белән. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт. Аллаһның мең рәхмәте ясын сиңа әни, мине дә үз кызыңдай кабул итүең, яратып каршы алуың өчен. Киләчәк тормышларда да тазалыктан аерылмыйча, аныклар сөеп, әтиебезгә картайган көннәрендә дә терәк булып, ә сиңа безнең янәшәбездә туганнарың, дусларың, кода-кодагыйның кадер-хөрмәтен тоеп, әле тагын озын-озак сәламәтлектә яшәргә язсын иде Ходаем үзеңә. Изге теләкләребез белән улың Фәдис гаиләсе. Кичерәбез тыңгы бирми сагыш йөрәккә, сагынганда гына карарсыз дип гөл җибәргән әнкәй бүләккә, гөл җибәргән әнкәй быекмагыз, йөрмәгез диеп моңаеп, киләм гөл каршына, әнкәй карысыман елмаеп, гөл җибәргән әнкәй быекмагыз, йөрмәгез диеп моңаеп, авыр чакта киләм гөл каршына, әнкәй карысыман елмаеп. Яшел килеш, күз карасы кебек саклыйбыз, өебездә шушы гөлдән изге, кадерлерәк әйбер тапмыйбыз, гөл җибәргән әнкәй быекмагыз, йөрмәгез диеп моңаеп, киләм гөл каршына, әнкәй карысыман елмаеп. Чәчәк ата язлар җиткән саен, күңелләргә тула наз рәхәт, үзең кебек безгә бәхет биргән, гөлең өчен әнкәй мең рәхмәт, гөл җибәргән